Бер заман бардым печән базарына. Шунда мин таптым азык язарыма. Иртә берлән кайнамакта бу базар. Кайда баксаң, анда тулган сәүдәгәр. Кайсысы сатмактадыр, кайсы ала. Берсе алдый, шунда берсе алдана. Бу Казанда хуп-хуп эшләр күп торыр, Һич моны тик бер итә кыю торыр. Хак Тәгалә нәрсә кылса ирке бар, Рус Микитиннең Казанда циркы бар. И Казан шәһре торасың тауда зур шәмдәл кеби, Мәсҗидең, чиркәүләрең, һәр часларың шәмнәр кеби. Син үзеңне чормаган һәрбер өязгә нур чәчеп, Бик мәхәббәтле торасың барчага юл күрсәтеп. Бер хикәят килде телемгә арый, Яхшылап сөйләп биреп булса ярый. Таңга калсын тирешчеләр, итчеләр, Шәмчеләр дә майчылар, кибетчеләр. И Казан шәһре торасың тауда зур шәмдәл кеби, Мәсҗидең, чиркәүләрең, һәр часларың шәмнәр кеби. Син үзеңне чормаган һәрбер өязгә нур чәчеп, Бик мәхәббәтле торасың барчага юл күрсәтеп. Һәр заманны монда хәлләр шул икән, һәркем үз хәле белән мәшгуль икән. Йөгерешәләр, сөртенә дә абына барча мөэминнәр көфер почмагына. Мин дә чаптым шунда мөэминнәр белән. Мәскәүский якка күз салсам, күрәм, тәгәрәп юл уртасыннан таш килә. Таш түгел лә, бер киселгән баш килә. Һәр тараф тулган караучы юк саны, баш көфер чатына җиткәч туктады. Гәүдәсе юк бер гаҗәеп баш ирер, шәһит ирер, ике күзе яшь ирер. Бар иде картлыкта алган хатыным. Бер балам, ах, күз нурым, ах, алтыным. Карт көнемдә бунлар иптәшләр иде, яхшы юлдашлар вә сердәшләр иде. Тартып алды бунлары миннән дию. Сезгә ваҗиптыр миңа ярдәм кыйлу. Анлары алды да керде коега. Кайгы куймый күзләремне уйкуга. Уртадан бер күп белекле карт кеше әйтә. Бу хакта минем фикерем шушы. Тыңлаңыз, бу тик Карахмәтнең эше. Инде ул мәгълүмеңез көчле кеше. Үтмәгәндер күз ачып йомган заман, Килде дә җитте Карахмәт каһарман. Мин, диде, дөньяда тормыйм ичмасам, Шул дию залим башыны кисмәсәм. Бармыймын хәтта Микитин циркына. Шул дию башына күңелем җилкенә. Ул баш әйтә, әй батыр, рәхмәт сиңа, йөкләдем мин бик авыр зәхмәт сиңа. Әйдәгез, әй, әһле базар, бер юлы фатиха, уңсын Карахмәтнең юлы. Шул вакыт куллар белән тулды сәма, чын күңел берлән кыйла һәркем дога. Пәһлеван вагонга җирләште кереп, алды пересадка берлән бер билет. Кузгалып китте вагон җилдәй бара. Баш йомарланып китә, җирдән бара. Без барыйк азрак җәяү алга табан. Иштә бу алдыңдагы күлдер кабан. Бардырыр күлнең төбендә бер кое. Шунда керде ул теге залим дию. Ул Карахмәтнең билендә бавы бар. Бауның 6000 колачлы буе бар. Бау белән ул эшне яхшы җайлады. Бер очын башның теленә бәйләде. Бер очын учлап, кабанга чумды ул. Туп-туры шуннан коега тотты юл. Анда һәр төрле гаҗәпләр бар да бар. Кып-кызыл алтын шәһәр, җиз карьяләр. 600 башлы җыланнармы кирәк? Мөгезе мәрмәр боланнармы кирәк? Су анасы бик явыз, йөзе кара, елда бер угланны я кызны ала. Нәкъ төшеп киткәнгә ун тәүлек тула, ахры җиргә аяклары төртелә. Бер вакыт безнең батыр ачты күзен, бер сарай алдындадыр күрде үзен. Тартты, куптарды Карахмәт капканы, соңра тиз-тиз элгәрегә атлады. Керде дә күрде сарайда бер хатын, җәлеп итәрлек һәр кешенең дикъкатен. Күз яше сәҗдә җирене болгамыш, ул кисек башның хәләле бу имеш. Үтте аннан китте башка бүлмәгә. Шундый күренеш кызганычтыр күрмәгә. Анда биш йөзләп мөселманнар тулы, баглыдыр һәрберсенең аяк кулы. Шунда бер бүлмә күренде, шактый киң, күрде батыр, шунда яткан ул ләгыйн. Билгеле инде, Карахмәт курыкмады, ул аны тыр, тыр диюбән төрткәли. Ник йөрисең монда рөхсәтсез кереп, һич оялмый тәмле уйкум боздырып? Курыкмадың монда ничек кердең кыеп, бар икән йөргән кеше җаннан туеп. Язмыймын сугыш нәрәсмә булганын, кайсысы җиңгәнен я җиңелгәнен. Гөрзи төшкәч кайсы билдән батканын, кайсысының маңгаеннан батканын. Карыем иткел канәгать барына, итмәсәң, әйдә печән базарына. Кысса да гадәттәгечә сәүдәләр, әллә ник бүген күңелсездер базар. Юк, аларга кайгырырга юл да бар. Нәкъ бер айдыр юк кисек баштан хәбәр. Әһле ислам шул рәвешчә яхзанун, күренә шул хәл ерактан, ах, вагон! Күрделәр җитте килеп мәгълүм вагон, тагылып артында бер нәрсә тагын. Ни күрәләр, өнме ялган төшме бу, тагылып килгән теге фәсле дию. Эй, дулый мәлгун дию, и тартыла, акыра ямьсез каты җир селкенә. Бите башы канланып беткән янә, әйләнәсендә кисек баш әйләнә. Шул минут чыкты вагоннан пәһлеван, күтәреп башыны арыслан сыман. Чын печән базар халкы күрделәр, барча күрешмәк өчен йөгерделәр. Чыкты вагоннан тагын бер ир бала, бик чибәр, күргән кеше хайран кала. Чыкты тагын да чапанлы бер хатын, җәлеп итәрлек тиречеләр дикъкатен. Шул вакытта камчылы ишан килә. Ул кисек башны тоту белән өшкерә. Күрделәр, баш яшь җегет булды янә. Кул-аягы, гәүдәсе килде янә. Сез беләмсез, ул кисек баш әле дә бар. Көн күрә яхшы гына ул сәүдәгәр. Дин юлында күп газап күргән өчен, армый-талмый дин өчен йөргән өчен, пәһлеванга бирделәр алтын сәгать. Чылбыры юк, белмимен, нидер сәбәп. Фәгыйләтен, фәгыйләтен, фәгыйләт. Ну, Пшән базары халкы күңеле шат. Торды халык уянды, Шау-шу һәрбер төшләрдә. Көтү көтү менмәктә, Күккә җитез кошларда. И Казан шәһре торасың тауда зур шәмдәл кеби, Мәсҗидең, чиркәүләрең, һәр часларың шәмнәр кеби. Син үзеңне чорнаган һәрбер язга нур чәчеп, Бик мәхәббәтле торасың барчага юл күрсәтеп. Яктыра кала урамнар, Кырлар якын урманнар, Таулар, баглар, бакчалар Нурга гарык булганнар. И Казан шәһре торасың тауда зур шәмдәл кеби, Мәсҗидең, чиркәүләрең, һәр часларың шәмнәр кеби. Син үзеңне чорнаган һәрбер язга нур чәчеп, Бик мәхәббәтле торасың барчага юл күрсәтеп. Я тут такой интересный манускрипт откопала. Тоже мне подвиг. Ты что делаешь? Подумаешь. После смерти основателя Великой Булгарии хана Кубрата, 5 его сыновей не исполнили завет отца быть сплоченными, и каждый со своим племенем избрал свой путь.